Инвестициялар ялебиту буенча милли рейтинг мәгълүматларына ярашлы Башкортостандагы алга айрым икътисади биләмәһе Россиядәге ошондай ук проекттар менән сагыштырганда иң яхшы үсеш динамикасын күрсәтте. Ниндәй эш һөҗүмтәһе был? Үз сыратында алга биләмәһе Башкортостанның үсешенә ниндәй йогынты яһай? Ошо хакта һөйләшәбез бүген. Һаумыгыз. Эфирда интервью студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы икътисад фәннәре кандидаты Азамат Барлабаев. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, күп кенә белгечләр әйтүенчә, алга икътисади биләмәһе ул Россиядәге ошондай ук проекттар менән сагыштырганда зур гына, яхшы гына динамика күрсәтте. Буна бу ниндәй эш һөҗүмтәһе булып тора? Бөтенләй рейтингта алганда ул 12-нче урында биләй белән алга зона, һәм менә үсеш буенча беренче урында инде. Ул демәк теге елдан үсеш күрсәтү буенча яңа резидентларына хәзер бүгенге көндә бер 10 тирәһе резидент эшләп килә. Теге бөтен икътисад үсеше министрлыгы мәгълүматы буенча төрле юнәлештәләр эшләйләр, һәм дә әлбәттә мин уйлыйм, моны киләһе берничә елда ул проектлар тормышка ашырыр, теге проектный мощность дигән проект мощностьны сыгырдар дип уйлыйм. Бuna 12-нче урын дөйм алганда тинегә ул бuna ниндәй күрсәткеч булып тора Башкортостан өчен? Чөнки берничә ел гына эшләй бу биләмә. Бу алга икътисади үсеш зона ул 1-2 генә ел эшләй, һәм ул бөтә теге рейтинг бөтә шундай ук зоналар, алар уже 5-6-10 ел эшләгән зоналар башлар. Тәҗрибәлеләр байтак шулай. Тәҗрибәле зоналар күп. Алар рахында 12-нче урын бик яхшы күрсәткеч дип уйлыйм. Абна бу күрсәткечләрне төзегәндә нимәләр исәпкә ала? Шул инвесторлар инеүе нимәләр тагыла? Анда бер 30 индикатор кил. Иң мөһиме ул әлбәттә инвестор арттыру, теге проектлар күбәю, һәм дә инфраструктура, йер мәсьәләһе, һәм дә урындагы теге хөкүмәт ярдәме, шул төрле индикаторлар күзгә алынып, шундай рейтинг төзелә. Буна әлеге вакытта бу биләмәле ундан артык инвестор эшләй тинегез, биләмәнең потенциалы нинди һәм кармакка? Потенциал зур, ни өчен? Чөнки теге хәзер 10 резидент эшләп килә, бер 11 тирәһе шунда тагыла кушылырга дип мөрәҗәгать иткән инвесторлар бар, һәм дә хәзер инде теге республика глава әйтмешләй, анда урында әйтмәс, чөнки шуга күрә теге Агыйдел калаган шул зонага тагыла индерү эшләр бар инде. Ягъни айрым биләмә буларак инде, чөнки Агыйдел территориаль яктан икенче биләмә. Шул биләмә, шул Агыйдел тирәһендә йер бүленә инде. Шул биләмәләр, шул структуралар, әмма ләкин теге Агыйделдә була инде. Буна республика башлыгы алга проектының уңышлы булһа, без тагыла айрым икътисади биләмә республикалар төземәйбез дине. Ни өчен бу? Күстәрдә бушка сарыф итмәү, түккеләмәү дип баһаларга кирәкме бу фикердә? Күрәһең, икенче перспектив проектлар бар, шул техник үзгәртү, чөнки бөтен сәнәгатьтә теге үсешү кирәк нәмә янын. Яңа технологик уклад дигән әйбер бар, һәм дә яңа үзләр күтәрелсен, безгә яңа инструментлар кирәк. Һәм дә уларга каралган икенче бер инструмент бар, ул техник внедренческий зона дип атала. Һәм дә шул яктан хәзер эш алып барырга тиеш. Ягъни бер генә биләмәне көсәйтү максатка ярашлырак, берничә биләмәгә айрым игътибар бирүгә караганда. Еңелрәк тә ул эш, һәм дә теге яңадан теге яңа зона төзелүдән теге файдаһы булмады, һәм дә шул булган зонаны икенче ерләрдә кушып, шунда эш ул файдалырак булыр дип уйлыйлар инде. Республикалар менә шу алга айрым икътисади биләмәһен булдыру турында игълан ителгәч тә пандемия башланды, һәм буна ул ничектер йогынты яһанымы үсешкә? Унда пандемия вакытында теге техник проект эшләре алып бара иде. Шуга мин уйлыйм, йогынты яһамаган, чөнки анда теге актив эш, унда теге проекттар төзүгә билгеләнде. Проект эше бара иде. Анда пандемия бердә дә йогынты яһамаган. Буна инвестицион сәясәт буенча Башкортостан берничә рейтингта алдынгы урыннарда биләп килә. Һәм бизнеста төйтәк, олы бизнеста, кесе эшкуарлыктыла Башкортостанның нимәһе ылыктыра? Бу ниндидер айрым игътибар, айрым шундай тәкъдимдәрме, әллә башка мөмкинлекләрме? Ул беренчедән инфраструктура, бу республикала 5 калла территориаль үсеш зоналар булдырылган, биләмәләр булдырылган, һәм дә шул ук алга зонаны эшләү, шул мин уйлыйм иң зур йогынты яган дип уйлыйм. Икенчедән ул хөкүмәт ягыннан зур яган, чөнки
сәнәгать үстерү фонды эшләп килә, шул гарантия фондлары эшләп килә, һәр яктан да ярдәм күрсәтелә һәм дә инвестицион сәгатьләр үтә. Һәрбер районда республика кимәлендә инвестицион сәгатьләр үтә. Менә быел мәсәлән республика кимәлендә 400 тирәһе инвест проект каралган. Һәм дә теге эшкуарда әйтмешләй, ул инвест сәгатьләрдә бөтә булган проблемалар сизелә һәр яктан да. Шул ук финанслау, шул ук йер мәсьәләһе, юридик яктан бөтә проблемалар сизелә. Һәм дә бик зур ярдәм, һәм дә шул рейтингтарга мин үләм дур йогынты яган шул инструмент, һәйбәт инструмент. Абына халымдар халыга килгәндә ул инвесторлардан ничектер ялы битәме, чөнки айрым икътисади биләмәләр ул икенчерәк шулай бит. Әлбәттә, ул халым ягыннан ярдәм ул бик инвесторларны кызыксындыра алардан. Абына инвестицион проектлар сынлап та республика өчен улар бик кирәк, чөнки улар безгә эш урыннары тәкъдим итә. Эшләргә кеше бармы, чөнки акыллы баштар һәм егәрле колдар республиканың ситкә китеп бетмәгәнме? Ул Себердә эшләгән, Мәскәүдә эшләгән кешеләрдә бер яшькләр теле шул зарплата кимәленнән белән республикада була. Шуңа уйлыйм, шул зур эре инвестицион проектлар тормышка ашырылса, бөтен яшьләр һәм дә бөтен уртак возраст кешеләре кайтыр дип уйлыйм. Урта яшьтәгеләр кешеләр кайтыр республикага. Әмма бу бит бер генә көн эчендә башкарыла торган эш түгел, шулай бит бу удайлы проекттар. Әлбәттә, ул теге тидешә торган эш түгел, әмма ләкин уның файдаһын бер 5, 6, 10 елдан бит күрергә мөмкин булыр дип уйлыйм. Абына сит өлкәләргә, башка өлкәләргә китүсе яшьтәрдә һәм урта яшьтәгеләрдә бары тик ошо югары эш хакы гына кызыксындырамы, әллә ниндидер башка шундай социаль инфраструктуралар һәм башка мөхит кызыксындырамы? Беренче әлбәттә эш хакы, икенчедән ул социаль инфраструктура, чөнки балалар да яхшы мәктәпләрдә укырга тиештәр һәм дә һаулык хаклау системалары эшләргә тиеш. Һәр яктан да улар кеше капиталы өчен, үстерү өчен белән мөмкинлекләр бар да ул һәм дә үсеп килә дип уйлыйм. Башкортстан ул яһәтнән нинди кызыклы проектлар тәкъдим итә? Социаль сфера үсешеп килә, без күрәбез, полилингваль мәктәпләр төзелә һәм дә көчле математик лицей булдыру турында идеялар әйтелде, ул да шулай һәм дә бүгенге көндә республикадан фәнни мәгариф үзәге өстендә эш алып барыла һәм дә бөтә университетлар шунда кушылып, мин уйлыйм, бөтен мәгариф система икенче кимәлгә күтәреләр. Югары уку йортларының да кимәлен күтәрү әлбәттә ул булышлык итер, чөнки бу вакытта без яшьләрне үзебездә генә калдыру түгел, ситтәге өлкәләрдән, күрше өлкәләрдән дә үзебезгә сакыру мөмкинлегенә ябыз. Ягъни үзебезгә яшь һәм акыллыларны ел мөмкинлеге бар шулай. Әлбәттә, халыкара лабораториялар булдырып, шундай эш алып барыла инде. Абына Башкортстан быел тәүгә әйткәндәй миграция буенча аңга хезмәтләр күрһәтте. Был турала нимә әйтергә, буна безнең Башкортстанга килгән кешеләргә без ниндәй эш урыннары тәкъдим итәбез, гомумән нимә тәкъдим итәбез? Мин уйлыйм, беренче ул пандемия ул күрһәткесте рәкъәм иткән инде өчен, чөнки безнең укучылар, күбеһе студентлар, күбеһе дистанцион рәвештә укына. Һәм дә икенчедән безнең дистанцион кайбер кешеләр ситтә эшләүләр, кайбер кешеләр дистанцион эшкә куштылар һәм дә Башкортстанда калып эшләп, димәк, сәбәпләре шунда димәк. Сәбәпләр бере шул, икенчесе ошо безнең яңа производстволар ибәрелү һәм дә кешеләр шунда эшкә төшү дип уйлыйм. Һәм дә пандемияла безнең теге маятниковый миграция күренеш бар, ул хәзерәк тукталды. Себер яктарына кешеләр хәзерәк бара башлады. Димәк, әлегә кешеләр башка төбәкләргә сыгуды сикләп тордылар, әйтергә мөмкин. Бу әлбәттә шундый эпидемиологик ситуацияга бәйле. Бына килүчеләрдә, калусыларда, Башкортстанда калусыларда без нидә эш урыннары белән тәкъдим итә алабыз? Хәзер, мәсәлән, шул ук алга үсеш зонаһында тегнүселәр, зур гына тегнүселәр заводы сафка индерелә. Анда 200 тирәсе тегнүсе эшкә ялы үтәлә. Барлыгы 200 тегенсе кәрәктенә республика башкалашлары. Бара 200 шул на хатындар өчен эш урыннары. Ирләр өчен анда шул хәзер
бер зур нефтехимия комплексы төзелү эшләре бара дуга компания. Мин уйлыйм, ирләр өстендә күп кенә эш урыннары булыр дип уйлыйм. Ягъни бында гаилә башлыклары өстендә һәм гаилә усагын хаклаучылар өстендә ошондай мөмкинлектәр каралган. Шул ук 5 калала, һәрбер калала 5 үсеш территориаль калала производстволар, сәнәгать предприятиеләр сафкайдырла һәм дә яңа эш урыннары булдырыла. Бuna инде билдәләп үттегез республиканың елдам социаль-икътисади үсеш белемнәре. Һәм бuna ундагы ситуация нисек? Унда үсеш күзәтеләме, динамика индедер бармы? Ну, кайберләре Күмертау калаһы интеге одагы эшләгән, ул Россиядә ин алдынгы монокала дип әйтәләр, ин алдагы шул үсеш территория билем үсеш икътисад билеме дип анала, чөнки анда яңа производство сафка индерелгән, эшләп килә һәм дә яңа предприятиеләрдән сафка индерелү көтелә. Һәм дә калган калаларда унда эш алып барыла, һәм дә яңа эш урыннары булдырыла. Мин уйлыйм, хәзер учалы шул рәттән, һәм дә унда мин уйлыйм яңа производстволар сафка индерелер. Республиканың икътисади үсешен күзәтү буенча тагы нинди айрым фикерләрегез бар? Былтыргы елдар белән сагыштырганда безнең инвестициялар күбәйде, 5% артты. Ни өчен? Чөнки безнең надур инфраструктур проектлар тормышка ашырылды. Ул шул ук юллар ремонтлау, безнең теге Восточный выезд дигән объект Өфөлә, һәм дә шул проектлар аркасында безнең 5%-ка үсеш инвестициягынан күрәтелде инде. Һәм бу проекттар алдан тагы бер тапкыр әйтеп китүебезсә, бары тик бүгенге көн һөҗүмтәһе генә түгел, киләсәк өчен эшләгән проекттар. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгез өчен, хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп исегезгә төшерәм. Бүген игътибарыгызга икътисад фәннәре кандидаты Азамат Барлабаев белән әңгәмә тәкъдим иттек. Сау сәламәт булыгыз.